Федераль дәүләт белем стандартлары гамәлгә ашырылган шартларда, традицион дәреслекләр белән эшләгәндә дә, яңа инновацион метод һәм формалар кулланып, кызыклы ысуллар кулланып, метапредмет нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Яңа стандартларда предмет нәтиҗәсе түгел, ә шәхси нәтиҗәнең мөһим булуы ассызыклана. Менә бүгенге мастер-класста мин укучыларда кайсыбер проблемаларны ачыклаганда кызыксындыру тудырырмын һәм төркемнәрдә эшләгән вакытта укучыларның ничек үзара аралашу осталыгына һәм хезмәттәшлек итә белү сәләтенең формалаштыруга игътибар итәрсез. Укучылар, исәнмесез, хәерле көн! Безнең бүгенге дәресебез Җиңүнең 70 еллыгына багышлана. Шуңа күрә бүген дәрестә кунакта эзтабар язучы Шаһинур Мостафин. Без аның белән турыдан-туры элемтәдә. Шаһинур абый, исәнмесез, хәерле көн! Бөек Җиңү, Җиңүнең 70 еллыгы алды көннәрендә сезнең яшь буынга, яшь эзтабарларга нинди әйтер сүзегез бар? Без сезгә сүз бирәбез. Кадерле галимнәр, галимәләр һәм яшь эзтабарлар! Менә Бөек Ватан сугышында җиңүебезнең 70 елы якынлаша. Бик зур тарихи вакыйга. Бу җиңү җиңел генә бирелмәгән. Бөек Ватан сугышы чорында һәр тәүлегендә, 1438 көн һәм төн барган тәүлектә 21 меңгә якын солдатның гомере өзелгән. Сугышчының гомере өзелгән менә шулай. Уйлап карагыз, гаҗәп тирән саннар, менә шуларның бездә саклана үзенең хатлары, яу кырына язган хатлар, алар тетрәндерә, болай тыныч кына укып булмый. Шуңа күрә мин аларга багышлап бер шигырь язган идем, солдат хатларына багышлап, шуны сезгә укып китәсем килә. Яу кырында дошманнарны җиңгәч, кулга алып кәгазь-карандаш, хат язганнар безнең каһарманнар, йөрәкләрен ялкын ялмагач. Сагыну салкын ялкыннары кидереп үткәч, ник язмаска хатлар, ялкыннар өзелеп көлеп тора туган якта, тиздән җиңү яулап кайтырлар. Өчпочмаклы фронт хатларында шул дәһшәтле, дәһшәтле чорның авазы. Өметләнеп яши һәрбер кеше, сугышның дип булыр азагы. Күпме батыр уллар ятып калган, туган илгә кайткан тик хатлар, шул хатларга мин мәдхия укыйм, гүя алар тере солдатлар. Батырларның рухы ул хатларда, васыятьләре, әйтер сүзләре. Шул хатлардан карап тора сыман, җиңелү белмәс солдат күзләре. Рәхмәт, Сабир абый. Укучылар, менә сез эзтабар язучының сезгә әйтелгән фикерләрен бик игътибар белән тыңлап тордыгыз. Аның шушындый бик мөһим, яхшы шигырен тыңладыгыз. Менә уйлагыз әле, бүгенге дәрестә без нәрсә турында сөйләшербез? Гомумән, дәреснең темасы ничек булыр? Нинди максатлар куярбыз? Бурычларыбыз нинди булыр? Гадәттәгечә, 30 секунд вакыт бирелә сезгә гәпләшеп, киңәшләшеп алу өчен. Аннан соң инде һәрбер укучыга сүз бирербез. Вакыт бетте. Вакыт бетте. А диагонале буенча беренче укучыга сүз бирәбез. Минемчә, бу шигырь Бөек Ватан сугышы турында. Мин синең белән килешәм. Шигырьдә хатлар турында сүз бара, өчпочмаклы фронт хатлары турында сүз бара. Минемчә, бу шигырь Бөек Ватан сугышта һәлак булган батырларга, аларның хатларына багышлана. Минемчә, автор фронт хатларын тере солдатлар белән чагыштыра бит. Димәк, бу хат, бу сугыш, бу хатларда сугыш кайтавазы, һәлак булган солдатлар истәлеге саклана. Рәхмәт, укучылар, бик яхшы фикерләр әйттегез, фикерләрегез бик гүзәл. Менә хәзер тагын бер уртаклашып, дәреснең темасы ничек булыр икән? Мин үземчә уйлап куйдым инде дәреснең темасын. Ә менә сез нинди дәреснең темасын тәкъдим итәрсез? Рәхмәт. Кемне сүзгә бирәбез? Лидерлык кем ала? Диләрәгә. Диләрә. Без киңәшләшеп бер фикергә килдек. Безнеңчә, дәресебезнең темасы, өчпочмаклы фронт хатлары. Укучылар, рәхмәт. Менә мин дә нәкъ шушындый дәрес темасын әйтергә теләгән идем. Сез теләгәнчә, мин теләгәнчә дәресебезнең темасы өчпочмаклы фронт хатлары булсын. Ә хәзер уйлагыз әле, балалар, менә бу дәрестә без нинди максатлар куярбыз соң? Нинди. Сорауларга җавап эзләргә телибез. Тагын уйлашып алабыз. Вакыт китте. Күпме язылды? Әһәмияте ни һәм сугыш елларында Нишләп алар өчпочмаклы формада булганнар? Булды, вакыт бетте. Әйдәгез, беренче сүзне шулай ук беренче укучыга бирик. Шул тәртипне саклыйк әле пока. Сүзне Зәринәгә бирәбез. Ә, ул, улмы? Әйбәтрәк ябышынчы, аның җавабын ошатасы килә. Әйдә, Зәринә. Без киңәшләшеп, шундый фикергә килдек. Безгә бик беләсе килә, ни өчен бу хатлар өчпочмаклы формада булганнар? Күпме язылган, күпме хатлар язылган сугыш елларында? Нинди әһәмияте бу хатларның сугыш елларында һәм бүгенге көндә? Тагын нәрсә беләсебез килә? Нинди жанрда язылганнар бу хатлар? Рәхмәт, укучылар. Бик, бик матур сораулар, бик матур бурычлар куйдык, максатлар куйдык. Мин уйлыйм, бу максатларга ирешү безгә кыен булмас. Сез үзегез дә бик фикерли беләсез, бик матур фикерли беләсез. Ә хәзер менә шушы ни өчен бу фронт хатлар өчпочмаклы булган икән, үзегез уйлап карагыз әле. Бәлки музейларның Чөнки солдатлар фронтка шулай язганнар. Өчпочмаклы дип. Ярар, вакыт бар иде әле. Кемгә бирәбез сүзне бу юлы? Зәринәгә бирәбез. Сугыш елларында конверт маркалар җитешмәгән, кәгазь бик әз булган. Сугышчылар хатларны язып, өчпочмаклы формада төргәннәр дә кыр почтасы номерын язганнар. Шулай итеп, ул алар үзләренең туганнарына, якыннарына җибәргәннәр. Сагыну хатлар җибәргәннәр. Дөрес, дөрес. Укучылар, бик зур рәхмәт. Менә үзегез дә беренче сорауга инде җавапны да таптыгыз. Ә менә икенче сорау, күпме сугыш хатлары язылганын белү өчен, мин менә тикмәгә генә куймадым бу китапны сезнең алга. 190 биттә үзем дә тамга салып куйган идем, эзләп карагыз әле. Сез аны үзегез дә табып әйтерсез. Кайсыгыз укый? Менә мин дә таптым. Бөек Ватан сугышы елларында 6 миллиард хат фронтка җибәрелгән. Ай саен 70 миллион хат. Ә тылга фронттан ничә хат килгән икән? Ул турыда да табып укыгыз әле. Фронттан 2 миллиард 794 миллион хат җибәрелгән. Дөрес, менә кыз балалар, карагыз әле, ул саннарны мин шушылай итеп сезнең алдыгызда экранга чыгарам. Күрәсезме, фронттан килгән кечкенә генә хәбәр хат олы шатлык булган. Рус рәссамы Александр Иванович Локтионов, ул бик танылган рәссам, аның картинасындагы йөзләргә карасагыз, шатлык чагыла, шулай бит. Табигатьтә дә кояш нур чәчә, димәк, бу хат шатлыклы хат. Бу хатны язган солдат исән-сау икән. Балалар, бу ел безнең әдәбият елы, шуңа күрә берничә сан әйтеп китим. Сугышка, сугыш башлануның беренче көннәрендә үк үзләре теләп сугышка 121 солдат булып язучы һәм шагыйрь киткән. Аларның бер кулларында корал булса, икенче кулларында каләм булган. Кызганычка каршы, 33 язучы шагыйрь туган җирдән еракларда һәлак булып, еракта-еракта калганнар. Менә шундый шагыйрьләрнең берсе, солдат шагыйрь, фронтовик шагыйрь, разведчик шагыйрь, сапер шагыйрь Фатыйх Кәрим. Без аның шигырьләрен өйрәнербез. Бәлки бу хат соңгы хатым булыр, иң дәһшәтле утка керәмен, ди. Аның хәләл җефете, тормыш иптәше дип әйтәбез, аңа хатлар яза. Ә менә бер хаты барып ирешә алмый. Һәм сугыш бетәргә, җиңү көннәре якынлашуга санаулы көннәр калганда Фатыйх Кәрим батырларча һәлак була. Аның шинеле, күрдегез, хатлары, окопларда, карлы бозлы окопларда язган шигырьләре агач ящикта, агач посылкада туган якларга кайталар. Ә менә бер хаты, аның тормыш иптәше җибәргән бер хаты, кире кайта. Күрәсезме, адресат углы был дигән тамга салынган, бу димәк инде кайгы хаты булып кала. Бу хатны Фатих Кәримгә укырга насыйп булмый. Ул бүгенге көнгә кадәр кадерләп саклана. Кадрия ханымнан соң ул кызы Ләйләгә күчә. Аны бүгенге көндә Ләйлә ханым кадерләп саклый. Ул бүгенге көнгә кадәр ачылмаган санала һәм менә без аның белән булган очрашуда ул инде Җиңүнең 70 еллыгы бәйрәме алды көннәрендә шушы хатны ачып укырга, ачылган хат итәргә тели. Син көт мине, мин кайтырмын, дип хатлар язсалар да, солдатлар кайсы берсе батырларча һәлак булып, туган илдән еракта ятып калганнар. Менә хәзер яңгыраячак җыр Сәхәп Уральский сүзләренә язылган Матур озак сүзләре. Хатны тыңлыйбыз. Ә менә укучылар, мин сезгә дәреснең шушындый матур бер бизәге булсын итеп, шушындый Фатих Хәлимнең хатларының күчермәсен бирәм. Һәр укучыга таратам. Аны күгәрчен, ул бит тынычлык билгесе булган, күгәрчен сезнең кулыгызга тапшырыр. Гомумән, күгәрчен һәм менә шушы Георгий тасмасы безнең Бөек Җиңүнең логотибы булып тора. Бөек 70 еллыгы, Бөек Җиңүнең 70 еллыгының логотибы булып тора. Бу хат Фатих Кәримнең кызы Адага язылган. Рәхим итеп алыгыз. Сез инде күрерсез бу хатларның фронт хатлары кебек итеп өчпочмаклап төрелгәнен. Ачыгыз, танышабыз хәзер. Безнең бит әле максатлар, бурычлар күп. Дәрес әле безнең озын. Без шул сорауларга җавап биреп, максатыбызга ирешергә тиеш.